23 декабрьдә Түбән Каманың Батыр комплексында республиканың мөселман командалары арасында волейбол ярышы уздырылды. Түбән Кама мөхтәсибәте тарафыннан оештырылган бу ярышта барлыгы 9 команда көч сынашты. Алабуга Сарман. Теләше. Şirmeşen. Баулы. Лениногорск.
Темурза. Yarşallı. Түбән Кама. Батырдағы ике волейбол майданчығында көн буе давам иткән ярышта барлыгы 49 партия уйналды. Бу ярыш безнең шәһәребездә беренче мәртәбә уза. Һәм бу ярышларның максаты безнең әлбәттә мөселман командаларын шәһәр ара республик күләм мөселманнарны бердәмлеген арттыру, кардәшлек, туганлык җипләрен ныгыту булып тора. Чөнки мөселманнар бердәм булсалар, алар адашмаслар. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте бит: "Үзең генә булсаң, синең достың шайтан булыр. Ике кеше булсагыз да, өченчесе шайтан булыр, ләкин шайтан ди җәмәгатьтә булмас" ди. Ягъни мөселман кеше ул һәр вакыт җәмәгать белән яшәргә тиеш. Сүз уңайыннан Түбән Кама мөхтәсибәте катнашучылар өчен көннең теләсе кайсы сәгатендә хуш исле чәй һәм кайнар эш-пешмак белән сыйлану мөмкинлеге тудырды. Төшке ашта уенчылар тәмле плов белән дә сыйландылар. Җирәбә нәтиҗәләре буенча 3 төркем билгеләнеп, аларның уен барышы шулайрак булды. Очколар саны буенча А группадан Түбән Камалылар җиңеп чыкты. Б группасынан 2 команда Теләше һәм Ширмешән. В группасынан Сарман. Финалга 4 команда чыкты. Теләше командасы Ширмешәнләрне җиңеп 3нче урынга чыкты. Бу финал уйны. Мәчеткә йөргән мәхәлләдә күбесенчә кеше монарда катнашалар. Чөнки моңа теге аерым ниндидер кешенең таланты кирәкме, ниндидер физик подготовкалары кирәкме? Менә без үзебез дә теге хәзрәтләр, яшьләр, аларак кешеләр бергә җыелышып уйныйбыз. Һәм монда бик файдалы итеп күрәбез. Ни өчен? Чөнки менә кайсы вакытны
кеше булгач, дөнья булгач, нидер аңлашылмаучылыклар килеп чыкканда да, менә шул уен арасында тег бер-береңә ничектер менә ярдәм итеп, поддержка, команда белән уйнаганда, ниндидер ул менә якынлык, кардәшлек, дуслык барлыкка килә. Һәм ул киләчәк көндә дә менә уже теге әйтик, гомумән дин яисә гомумән хәҗәйсенә эшләр алып барганда да ул үзенең менә тәэсирен күрсәтә. Менә шул уенда бергәләп катнашкан җегетләр, абзыйлар ул ничектер менә бердәмлек, татулык, бер-береңә ярдәм итү нәтиҗәләренә китереп чыгара, алхамдулилlah. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله